Хәрекиш дуслар, эфирда яшьлек тавышы. Мин Мөнир Рахмаев һәм без бүген сәяхәткә чыгып китәбез. Дөресрәге, безнең резидентларыбызның сәяхәтләре турында сөйләшәбез. Башлыйбыз! Безнең Руслан Гомәров әллә кайларда булганы юк. Ничектер килеп чыкмаган. Чит якларны күрермен дип, армияда булган чакта флотка элегергә теләгән. Ләкин монысы да килеп чыкмаган. Шулай да Руслан өметен өзми. Киләчәктә Алла ярдәме белән корабка утырып, сәяхәткә чыгып китәчәкмен, ди. Безнең резидент Япония, Кытай, Индия илләре белән кызыксына икән. Русланга киләчәк сәяхәт планнарында уңышлар телибез. Һәм 1320 номерына тавыш дип башланган 004 коды белән SMS җибәрәбез. Yürek erenip yana, Күздән яшьләр тама, Гомер уза яшьлек тиз бара. Торам теке ярда, Басмалары кайда, Ташкын сулар ике арада. Торам теке ярда, Басмалары кайда, Ташкын сулар ике арада. Араларда ерак, күрешәбез сирәк, Шуңа буйык минем күңелем. Әйтсең әйтсең миңа, җаныкаем нигә, Синсез үтә минем гомерем. Әйтсең әйтсең миңа, җаныкаем нигә, Синсез үтә минем гомерем. Яшьлектәге ялгыш, алып килене сагыш, Язмышларының килми саргайсы. Гомер юлы кыска, үтмәсен улы бушка, Үкенергә Ходай язмасын. Гомер юлы кыска, үтмәсен улы бушка, Үкенергә Ходай язмасын. Тормыш төпсез диңгез, Нигә йөзәм синесез, Нигә яна минем йөрәгем. Сөю хисләремне, утлы йөрәгемне, Кире какма сиңа бирәмен. Сөю хисләремне, утлы йөрәгемне, Кире какма сиңа бирәмен. Кире какма сиңа бирәмен.
Хит парадыбызның мөләйем җырчысы Эльмира Сәбитова сәяхәт итәргә ярата. Ләкин кызганычка әле бер дә чит илләрдә булганы юк. Ул Россия шәһәрләре буйлап сәяхәт итә һәм барлык күргән шәһәрләрдән Казанны өстен куя. Эльмираның уйлау буенча, Казан Рәсәйнең иң гүзәл шәһәре һәм ул бар йөрәге белән безнең калабызга гашыйк. Шулай киләчәктә Араб Эмирлекләренә барырга исәп бар дип уртаклашты яшь җырчы. Эльмираның планнары чынга ашсын дигән теләктә калабыз һәм 1320 номерына тавыш дип башланган 001 санын язып SMS җибәрәбез. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек, бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора, шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Тормыш үзе төсле күләмәк зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесә ясый, үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Күрән төсле бер шылулар керә, җанны ярсу кызыл утала. Тормыш булмый апак төстә генә, төсләре дә бик яшь бутала. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Тормыш төсләренең һәр бере. Дамир Зинатуллин балачактан сәяхәтләргә гашыйк. Кечкенә генә чактан велосипедка утырып, күрше авылларга чыгып китеп йөргән. Дамир безнең белән үзенең балачак хатирәләре белән дә уртаклашты.
Bir мәл ул дус малай белән әти-әниләренә әйтмичә кырлар буенча сәяхәткә чыгып киткәннәр. Бара-бара таныш булмаган авылга барып кергәннәр. Анда юлны сорашып, кич җитүгә генә кире авылларына әйләнеп кайтканнар. Барлык авылдашлары ыгы-зыгы килеп аларны эзлиләр икән. Безне күргәч, дус малайның әнисе миңа йомшак кына әйткәндә, Мәскәү кая икәнен күрсәтте инде, дип килде Дамир. Резидентыбыз өчен 1320 номерына тавыш дип башланган 006 кодын җибәрергә онытмагыз. Күз карашың өтіп ала, көрфекләрең шым қара. Бір генә сүздәшүеңдә йөрәгемә ут сала. Шул бер сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Шул бер сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Bir qarasam ут яғасың, шым қара күзің белән. Жер шарын әйләндерсәм дә, синнән башқаны күрмәм. Шул бір сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Шул бір сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Сине уйлап минем йөрәк, бер тибәдә бер туктый. Озын керфек кара күзең, бер дә исемнән чыкмый. Шул бер сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Шул бер сүзең үтә минем үзәккә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Буяң зифа йөзең шибәр, көрфекләрең бигрәктә. Көрфекләрең бигрәктә. Үткән атадагы чыгыштан соң күп кешеләр, алар бармы, өйләнгәннәрме, гомумән нинди мөнәсәбәтләрдә алар дигән сорау бирделәр. Сүз Эльмира Гелфанова һәм Рафил Җәләлиев дуэты турында бара. Мин сезнең сорауларыгызга җавап кайтарырга әзер. Әйе, алар пар, ләкин әле өйләнмәгәннәр. Сәяхәт итүгә килгәндә, монда да алар пар килгәннәр. Икесе дә юлда йөрергә бик яратмыйлар. Рафил бар чит илләрдән үзенең туган ягын өстен куя. Эльмираның Италияга барып кайтырырга дигән хыялы бар. Пар килгән дуэтка 1320 номерына тавыш дип башланган 007 кодын язып SMS-лар җибәрегез. Kollarında yeşil alma, niye üzdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin.
Kollarını da sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan özüne. Sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Kollarını da olsun olma, bit ışılarını ollanğan. Bit ışığındağı olsuluq düşe olsu olmadan. Kollarını da kızıl olma, bit ışıların kızargan. Kızarganın, uyalganın, yaratan min kızlarının. Sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Oh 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 oh. Sulu olma, Kollarını da yeşil alma, niye üzülün yeşilin? Gözlerini yeşilsen de süyesin bit yeşirin. Kollarını da sarı alma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Sen özünde sulu olma, dolup düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Uçlarıma, kuşağıma kilip düşersin eli. Kilip düşersin eli. Üçüncü orundагы башкаручыны каршы алабыз. Киләсе резидентыбыз тапшыруда нинди тема күтәреләчәк икәнен белгәч, сәяхәт итәргә кем яратмыйсың инде, дип елмаеп куйды. Айдар Мөхәммәтгалиев шит илләр турында кеше сүзеннән генә белми. Аның тормышы гомумән сәяхәтләрдән генә тора. Безнең яшь җырчыбыз Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшли. Шул сәбәпле еш гастрольләрдә була. Рәсәйнең барлык шәһәрләрендә булдык дип әйтсәм була. Шит илләргә килгәндә еш кына Төркиядә, Польшада, Германиядә, Франциядә чыгыш ясыйбыз дип уртаклашты Айдар. Әйтеп үтәргә кирәк, французлар иле безнең резидентыбызны сөйгән яры белән кавыштырган. Нәкъ Франциядә аларның бер-берсенә карата хисләр уянган. Айдар өчен 1320 номерына тавыш 002 дигән SMS хәбәрләрегезне юлларга онытмагыз. Синне кар бөртегедәй ұшасың канатланып, бу мизгел йөз елга бердә тормыйдыр кабатланып. Икәү генә без дөньяда, икәү аклар өчендә, яу аклар безне яклар, безне аклар өчендә.
Çıksa çıgar nişlese de yüreğimiz işini de min yarattım el demek Mehabbet üstüşünü de Mehabbeti bizning eyde Suretin yasip karga Nişlesen de kilişe aşıklarga İkevgine biz dünyada İkev karışını de Yavaklar bizni yaklar Bizni aklar işini de Çıksa çıgar nişlese de yüreğimiz işini de min yarattım el demek Mehabbet üstüşünü de Hislerge, yaş hislerge yürek güneş dar mı? Elle indi kürekimden yürek ışıp çıkar mı? İkevgine biz dünyada ikev akar işini de Yavaklar bizni yaklar, bizni aklar işini de Çıksa çıgar nişlese de yüreğimiz işini de Min yarattım el demek Mehabbet üsküşünü de İkevgine biz dünyada ikev akar işini de Yavaklar bizni yaklar, bizni aklar işini de Yavaklar bizni yaklar, bizni aklar işini de Yavaklar bizni yaklar, bizni aklar işini de Bu rezidentimizga birinchilikni yovlar uchun shoqqina sizning tovushing'iz yetmadi. Do'stlar, ikkinchi o'rin. Ruzila beka sayohat etarga bik tayyorata. O'z turmushini u umuman sayohat etu bilangina beylar edi. Chunki uning eng tub tilagi yer sharining barliq motor yerlarini ko'rish. Jirchimiz Sankt-Peterburgda, Qrim yarim o'rog'ida, Gelenjik, Adler, Anapa yoqlarida bo'lgan. Sayohat etganda men o'zimni baxtli kishi etib to'yam. Deydi bizning rezidentimiz. Kelajakda xiyoli Yevropa illari bo'ylab sayohat etu. Ruzilaning tog'in bir xiyoli bor. Nindi deysizmi? Siz ona 1320 nomerini tovush 003 soni bilan ko'p etib SMS yo'llarsiz degan.
Кадерле тамашачылар, хит парадыбызның абсолют лидерын каршы алабыз. Беренче урын, алкышлар. Безнең бу яшь җырчыбыз гадәттәгечә күп сүзле булмады. Аңладыгызмы, кем турында сүз бара? Әйе, Альберт Ишмиев турында. Ул мәсәлән Кырым Сочи кояшлары астында кызынырга ярата икән. Сәяхәт итүдә сиңа күбезенчә нәрсә ныграк ошый? Соравына, яхталарда, гидроциклларда йөрү, парашютта очу һәм башкалары дип җавап кайтарды. Мин дә Альберт кебек күп сүз сөйләп тормыйм. Бары тик исегезгә төшереп үтәм. Аның өчен 1320 номерына тавыш 005 дигән SMS хәбәрләр юлларга кирәк. Yazgı kıyaş Tangı birmi bugün Her minut sayın Ağırda yüreğim Demek karşı al Min şakıdım işigine Kabul edip al Min tugul gadi bülekine Min mehabet Şakın işigine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Kuşlar tavışı işitile bugün Sizersin mi hiske tula kukregin Demek karşı al min şakıdım işegine Kabul edip al min tugul gadi bulekine Min mehabet Şakın işegine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Şakın işegine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Deşem yüreğine Min mehabet En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Deşem yüreğine Şakın işegine Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Şakın işegine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Şakın işegine Bular bizgil birge Kırtsan kungeline Min mehabet Deşem yüreğine En koruksan eğer İriklikke jiber Min mehabet Премьераны каршы алырга әзерсезме? Алай булгач, рәхим итегез, премьера!
Кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга, кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Күндүз бәпкәләр көтүе, казлар ышанып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Күндүз бәпкәләр көтүе, казлар ышанып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Бешән шабып, уттын кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Бешән шабып, уттын кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен матурлыгын күрәле. Синдә авылга кайтып бер сихат алып киләле, сихри мизгелләрнең ямен матурлыгын күрәле. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Сез мине юкка гына пончо киеп басып тора дип уйламагыз. Мин дә бүген сәяхәткә чыгып китәм. Безнең резидентларга гына сәяхәт итәргә димәгән бит. Ләкин саубулашу алдыннан исегезгә төшерәм. Безнең яшь башкаручылар өчен сез SMS юллаудан башка ВКонтакте официаль төркемебездә яшьлек тавышы дигән махсус бүлеккә кереп тавыш бирә аласыз. Ә мин киттем. Сау булыгыз. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.